Assalamu alaikum muhterem milletteşler. Türlü tübeklerde yaşavışı halkımız tırmışında hem yaşayışındaki qay bir vakıqalar hem işraşular bilen bu atını davamında sizni min İnsaf Abdullah tanıştırırmın. Siz Tatarlar tapşırığın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Qozanda Mevlüt kişesi. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem deyip dualar kılmaktabız. Samar ülkesinde Tatar avulları. Әлеге 400 yıldan artıq tarixi bilgan avul hakkında işitmegen Tatar sirektir. Ул hizmeti bilen ihtiram yavlый. Magnitogorsk'ga kelgach mening bir tanışım da yo'q edi. Men oramda yürüydüm, bir özüm yerim işte. Finlandiya İslam Cemiyeti imamı Ramil Hazret Bileyev. Әтисе фин булсамы, әнисе татар булсамы, ул вакыт барыбер баланы ике телдә дә бер дәрәҗәдә сөйләргә өйрәтәләр. Onun сәгатьләре гасырлар саный. Сыйпагач, сырткалагач, ниткәч китеп баралар алар чыктырдыр. Шунсын. Müslümanlar için İzgi Rabiul Evvel ayının soңгы gününde Qozanda Ufa İhlas Mescidi qarşısında işlep gelüşü İlahilar İcad Türkümü çıkış yasadı. Başkırstanның hem Tatarstanның atqazanğan sənğatçılıklısı Əfərim Akşurun jitekçiligindəgi Türküm münəcət hem dini jırlar başqardı. Peygamberimiz Uluq Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e bağışlanan əligi şaranı alar bütün dünya Tatar Kongresi yerden bilen uzdırdı. Qozanның Yaş Tamaşaçılar Teatr binasında uzgan Mevlüt kişesinden haberçilerimiz reportajı. Ут күршеләребез Башкортстанда яшәүче һәм иҗат итүче илаһилар төркемен Казан тамашачысы тулы заллар белән каршы алды. Рабигуль әүвәл аеның соңгы көнендә алар алып килгән дини җырлар һәм мөнәҗәтләр аерым илаһилык белән яңгырады дисәк дөрес булыр. Büyük İslam alimleri Süleyman Şelebi hem Müştehid Kıstalayı'nın Mevlid kitabı boyunca mahsus hazırlangan Peygamberimizge salavat eytu ana methiye oku örneklerini alıp geldik. Şarаны Тимиргали хәзрәт Юлдашев ачып җибәрде. Очрашу тәбрикләүләр белән үрелеп барды. Bak sürgünün bir başında Başkırt olsa, ikincisinde Tatar olsa, şu ak yol iki milletini tıkaştırsın, hem mağdur ittirip yaşasın, işin mağdur örnek hissetti. Истәлекле бүләкләрне Бөтен дөнья Татар Конгрессы да тапшырды. Уфа Ихлас мәчете тормышында зур хезмәт күрсәткән Рәүф Хәсәновның да эшен зурладылар. Хәсәнов Рәүф Юсуфлы исламга иң яхшы хезмәт итүче медаль белән бүләкләнде. Уфа Ихлас мәчете каршында иҗат итүче илаһилар төркемен танылган музыка остасы Афарим Акчурин җитәкли. Бу илаһилар группасы белән мөнәҗәт кенә җырламыйбыз. Ягъни мәсәлән, беренче бүлеген мөнәҗәт кенә җырласак, икенче бүлекне инде без һәр вакыт фольклор белән бәйлибез. Менә бу һәрбер мөнәҗәттә дә без итәбез, кушып җибәрәбез күп тавышка җырлауны. Менә бу бик халыкка бик үтемле һәм бик файдалы, яхшы гамәл дип атыйм мин моны. Ихлас мәчете каршында эшли торган бердән-бер хор инде бу. Бүтән мәчетләрдә Россия мәчетләрендә андый коллектив юктыр дип беләм мин. Илаһилар төркеме Башкортстанда узучы һәр дини чарада катнаша. Быел алар Болгар җыенында да чыгыш ясаганнар. Татарстанның Бөтен дөнья Татар Конгрессы ярдәмен тоеп яшибез диләр. Алар һәр даим безнең белән элемтәдә. Һәм инде шунысын да әйтәсем килә, әлемне күптән дә түгел, Бөтен дөнья Татар Конгрессының вәкиле буларак
шушы Ихлас мәчетенең имам хатибы Альфред хәзрәт дәүләтшин билгеләнде. Ул милли юнәлештә дә үзенең эшчәнлеген алып бара. Безнең иҗтимагый оешмаларыбыз белән, андагы Башкортстандагы татар оешмалары белән дә даими элемтәдә торып эшли. Әлеге төркемнең иҗаты дәвамлы һәм халыкка кирәкле булуын Ихлас мәчетенең яңа имамы да ассызыклый. Безнең өчен төп максатыбыз инде халкыбызның мәдәниятен, иҗатын саклап, менә мондый формасында саклап, шундый дини формасын саклап, шундый форматта Аллаһ насыйп итсен безгә тагын да бик якын елларда эшләргә. Амин. Милләттәшләребезне ислам диненә, татар мәдәниятенә тартып яшәүче илаһиларга Ходай ярдәм бирсен. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Казан. Дәвам итәбез. Татар авылларын барлау, яктырту безнең тагын бер максатыбыз. Нәкъ менә татар авылларында жан азыгы, горурлык хисе, халкыбызның тамыры, рухы яши. Бүген чит төбәкләрдә урнашкан татар авылларының нинди яңалыклары бар? Халкы кайда хезмәт итә? Нинди күркәм үзгәрешләре бар? Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Татар халкының тамырлары авылларда. Ничек кенә булмасын, без һәр вакыт авыллар хакында сөйләү урынлы. Хәзер без Самара өлкәсе Похвеснево районы Гали авылында. Әлеге 400 елдан артык тарихы булган авыл хакында ишетмәгән татар сирәктер. 4 мәчетле, мәктәпле, мәдрәсәле һәм гаҗәеп тырыш үҗәт, көчле рухлы, бөтенесе диярлек шәхси эшмәкәрлек белән шөгыльләнүче дини халык яши бит бу авылда. Сүзебезне дә нәкъ менә Гали мәдрәсәсеннән башларга булдык. Мәдрәсәбез 1992 елда ачылды. Әлгесе көнгә хәтлек эшләп килә, әлхәмдүлилләһ. Шушы чорда 400-дән артык шәкерт чыгардык. Әлхәмдүлилләһ. Шуларның 250-се үзләренең профессиясе белән мөгаллим булып, һәм дә имам булып, имамчылык вазифасын алып баралар. Россия күләмендә, алар бөтен Россиядан җыелганнар иде инде. Бүген ничә шәкерт белем ала? Бүгенге көндә безнең заочное отделениедә 31 шәкерт белем ала. Вечерное отделениедә 102 шәкерт белем ала. Сездә нәрсәләр укыталар әлегә мәдрәсәдә? Быел кердек Совет по исламскому образованию. Анда 22 фән, иң начальныйына гына. Анда татар теле бармы? Бар, татар теле бар. Обязательно инде. Монда инде безнең хәзер менә шәкертләр җыйдык. Бүтән дәресләребезне татар телендә алып барабыз. Аларга үзләренә дә уңайлы, безгә дә уңайлы. Мәдрәсә, әлхәмдүлилләһ, шәли мәдрәсә, шәкертләр күп монда йөриләр, укыйлар, тырышалар, һәм дә балалар киләләр. Нык монда динне тоталар, мәчетләргә йөриләр. 4 мәчет бар инде. Без Гали авылының 4-нче яңа Хөсәен мәчетенә уздык. Шушы Гали авылында Yusuf babayның малайы Hüseyin абзый Мәскәүдә. Аның малайы Рамил. Әйбәт, шушылар атасының калган квартирын сатып, шушында кайтып мәчет кырды. Аллаһ Тәгаләгә шушы бәндәләр юмартлар җөмләсеннән язсын, я Рабби. Байлар да күп. Ну, юмарт байлар әзрәк. Шул юмарт байларның авылда яшәгәннәре дә, инде чит җирләрдә гомер итүчеләре дә туган җирләрен онытмыйлар. Кем мәчет төзетә, кем мәктәпне төзекләндерә, музей булдыра. 400 елдан артык тарихы булган Гали авылының менә бу төбәк тарихын өйрәнүчеләр музее игътибарсыз калмый. 1750 елдан башлап төзелгән шәҗәрәләр дә урын алган монда. Менә мәсәлән, Гали бабайның шәҗәрәсе безнең алда. 1750 елдан 2017 елга кадәр төзелгән шәҗәрә. Бу музей безнең 8 елдан уже барлыкка килгән иде, әмма ләкин безнең Даниябыз кайтты да ремонт кирәк диде. Шуңа күрә быелгы елны без монда бик бөтен дөньясына ремонт ясадык. Хәзер инде менә 1-2 ай материалларны җыеп, туплап, һәрбер бүлмәне эшлибез. Даниябыз дигәннәре Дания Тулова, шулай ук юмартларның берсе, эшмәкәр Казанда гомер итә. Мәктәп, авылның бер мәчете, менә әлеге музей, тагын бик күп чаралар аның акчалата ярдәме белән эшләнә. Инде авылның тарихын да барлап алыйк. Казан якларыннан килеп урнашканнар безгә монда кешеләр. Ни өчен дисәгез, менә кайбер менә шундый спорный вопрос та булды. Ни өчен 400 ел? Менә хәзер тарих китапларын карыйбыз.
шәҗәрәләрне карыйбыз. Анда күрсәтә, халык монда күчкән, киткән, яңадан килгән. Шуңа күрә безнең авылыбызга бәлки 400 генә дә түгелер ел. Күпме халык яши авылда? Ничә хуҗалык? Безнең авылда менә 2000-нән артык халык яши, 700-дән артык йорт тора. Безнең яшьләребез күп, менә яшь урамнарыбыз безнең күп бит. Эшмәкәрләребез күп, әлхәмдүлилләh шөкер. Балаларыбыз да менә 200-дән артык мәктәптә, 60-тан артык нигә мәктәп яшендәге, әле алар алай гына да түгелдер дип уйлыйм. Мәктәпкә хәтле яшь балалар бар. Алар инде мондагы бакча ачылгач, барысы да шунда йөри башлыйлар кесе. Әйе, бик озак хыялда булган татар мөхитле балалар бакчасы да булачак Галидә. Дөрес, кыйбласын саклый бу халык. Шуңа да матур яши. Ләйсәнә Сидретдинова, татарлар, Гали авылы, Самар өлкәсе. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Ул хезмәте белән ихтирам яулый. Магнитогорскига килгәч, минем бер танышым да юк иде. Мин урамда йөридем, бер үзем ирем эштә. Финляндия ислам җәмгыяте имамы Рамил хәзрәт Биләев. Әтисе фин булсамы, әнисе татар булсамы, ул вакыт барыбер баланы ике телдә дә бер дәрәҗәдә сөйләргә кирәк. Аның сәгатьләре гасырлар саный. Сыйпагач, сөрткәләгәч, ниткәч китеп баралар алар чыктыр дөрес. Магнитогорский шәһәре халыклар дуслыгы йортының татар мәдәнияте бүлеген якташыбыз Кадрия Исхакова ширик гасырга якын уңышлы җитәкләп килә. Ул Урал якларына моннан 30 ел элек Татарстанның Балташ районы Иске Салавыч авылыннан килен булып төшә. Хезмәт сөйшәнлеге, осталыгы, таланты аркасында тиз арада андагы ватандашларыбыз ихтирамын яулый. Аның килүе белән шәһәрдәге татар җәмәгатьчелегенең мәдәни тормышы башка төс алды диләр аның турында. Сүз хәбәрчебез Гөлдар Хафизовага. Сценарист, чаралар режиссеры, газета мәкаләләре авторы, ансамбль җитәкчесе, Магнитогорск татарларының ялларын оештыручы. Хәтта берничә ел шәһәр радиосында ана телендә ватан тапшыруында алып барды. Татарстанның Балташ районы Иске Салавыч авылы кызы Кадрия туган авылында урта мәктәпне тәмамлап, Казан авыл хуҗалыгы институтында икътисадчы һөнәрен укый. Хисапчы булып нибары 3 ел эшли туган ягында. Язмыш аңа башка төбәктә, бөтенләй башка эш әзерләгән булып чыкты. Урал егетенә кияүгә чыгып, Магнитогорскига күчеп килә. Магнитогорскига килгәч, минем бер танышым да юк иде. Мин урамда йөридем, бер үзем ирем эштә. Минем хоть бер татар башкорт кешесе булса икән минем дип инде шулай дип теләгәнмендер инде мен Худайдан. Магнитогорскида татар иҗтимагый оешмасын эзләп таба. Бирәм дигән кулына китереп куяр юлына дип әйтмешли, мондагы милли үзәкнең туган телне яхшы белгән, татар җанлы, яхшы оештыручыга мохтаҗ мәле була. Кадрия мәдәният эшенә шума. Ватандашларына милли, дини бәйрәмнәр оештыра башлый. 1996 елда Магнитогорскида милләтләр мәдәниятләре үзәге төзелгәч, яңа учреждениянең милли бүлекләре барлыкка килә. Татар бүлеген җитәкләү бурычын милләттәшләр халык яратып өлгергән Кадрия Исхаковага йөкмәтә. Һәм Кадрия ханым катлаулы 90нчы елларда туган телне, мәдәниятне өйрәтү, фольклор һәм бию ансамбльләрен оештыру буенча ең сызганып эшкә тотына. Үзебез белгән кешеләр арасыннан, тамашачылар арасыннан җырларга яраткан апаларны сайлап алдык та һәм ансамбль оештырырга булдык. Исемен сайладык. Ул вакытта инде киемнәр дә юк, сәхнәгә чыгасылары килә. Өйдә нинди киемнәре бар инде, татар киемнәрен ашаган, җилетлар табып, яулыклар бәйләп башка менә шулай итеп чыктык, безне ошаттылар. Бүген ул җитәкләгән татар мәдәни бүлегендә 9 үзешчән сәнгать коллективлары эшләй. Шәһәрдә генә түгел, өлкә, төбәк-ара фестивальләрдә дә актив катнашалар. Ул ансамбльдә безнең кичкенә балалардан алып 5 яшькә кадәр 80 яшькә кадәр яшьтәге кешеләр шөгыльләнә инде. Кадрия булмаса безнең татарлар була җыеша алмаган булыр иде. Шулай бит инде кызлар. Безнең Кадрияның акыллылыгы, аның уңайлылыгы, аның әйбәт. Менә без ничә кеше, без бит олылар. Безнең характерлар ой-ой-ой, кемнеке була, кем. Улар бөтенебез белән дә тигез итеп сөйләшә. Гел апалар дип көн. Ул безнең зирә әйбәт. Мактау грамоталары, мактау хатлары, аларның саны берничә дистә. Шәһәр, өлкә, туган Татарстаны җитәкчелегенең Кадрия ханымның фидакар хезмәтен югары бәйләүенең дәлиле. Әнинең өйгә кергәч, монда йөрәккә җылы булып китә.
Әни безнең бик тәмле пешерә. Оныклар монда яраталар килергә. Бабай белән, әби белән уйнарга. Бабай, әби дә бик шат без килгәндә. Бер-беренә хөрмәт, игътибар, бер-берен кайгырту, тәртип хөкем сөргән Исхаковлар гаиләсендә балалары да итәгатьле, эшчән булып үсә. Расписание булды. Кемдер өстәлдән чиштара, кемдер посуда жуа. Кемдер идән юа. Без алманы да бүләбез. Оязында не күрсә, очканында шул булыр димәкәл. Телне кадерләү, динне хөрмәтләүне балалары ата-ана үрнәгендә күрә. Кызлары Алия, әнисе кебек милли мәдәни эштә кайный. Уллары Илдар ашнакчы эше арасында 5 вакыт намазын укырга өлгерә. Безнең искә кызыллык китермәделәр, авырлык китермәделәр. Үзләре иртән торып, үзләре чәй эчеп үзләре китә торганнар. Безне бер вакытта да борчымадылар. Безгә теге кирәк, бу кирәк дип теге бернинди андый капризлары да булмады аларның. Тәүфик сорыйм Ходаемнан, дуга белән көнем башлана. Табынсам да, бер көн егылсам да, рәхмәтеңнән Ходаем, ташлама. Рәхмәтеңнән Ходаем, ташлама. Гөлдар Хафизова, Татарлар, Магнитогорск. Хәзер юлыбыз Балтык буена төшәр. Милләттәшләребезнең Финляндиягә килеп төпләнүләренә инде бер гасырдан артык вакыт узган. Рамил Биляев бу елда 2004 елдан гына яши. Тумышы белән Түбән Новгород өлкәсе Сафаҗай авылыннан. Рамил Биляевны Финляндия Ислам җәмгыяте мәхәлләсенә имам итеп махсус чакыралар. Бүген ул Хельсинкида үз гаиләсе белән, үз эшчәнлегендә уңышлы алып бара. Теманы Гөлия Садыкова дәвам итәр. Минем турыдан-тур вазифаларымның берсе ул имам булу, җомга намазын үткәрү, көндәлек намазларыбыз бар, балаларга дин дәрес бирү, ул инде икенче һөнәр. Төрле диннәр арасы диалогка катнашу, мөселман булмаган милләтләргә ислам динен матур итеп таныту. Безнең мәчетебезгә дә быел әйтеп була 1000-гә якын фин мәктәпләреннән шәкертләр килде. Без хәзер Рамил Биляевның гаиләсендә кунакта. Сүзебезне нәкъ менә аның эшчәнлегеннән башлап җибәрүебез юкка түгел, чөнки Финляндиягә күченеп килүе шуның белән бәйле. Үзе ул укытучылар гаиләсендә туып үсә, 1995 елда Мәскәүгә дини күллияткә укырга китә. Мәскәү өлкәсенең Коломна мәчетенә имам булып билгеләнә. 92-93 еллар Советлар Союзының таркалуы, дин азатлыгы, меңәрләп яңа мәчетләрнең төзелүләре, бөтенесе әлбәттә безнең халкыбызга да тәэсир итте, һәм безнең үзебезгә дә тәэсир итте. Һәм теләк бар иде үз халкыбызга эшләргә, дин ягыннан да, тарих ягыннан да. Үзебезнең авылыбыздан 3 егет 1 елны чыгып киттек. Менә шул без эчәү барып укырга кердек тә. Ислам күллиятын тәмамлагач 2001 елда Коломна педагогия институтына тарих факультетына керә. Финляндиядә яшәүче татарлар турында диплом эшен яза. Бу темага алынуы юкка түгел, чөнки Финляндиядә нәкъ менә Рамил әфәнденең туган төбәге Түбән Новгородтан булган татарлар яши. Шушы илгә күченеп килгәч, диплом эшен дәвам итәргә карар кыла. Хельсинки университетына мөрәҗәгать иттем. Менә теләр идем бу теманы дәвам итәргә һәм анардан язарга бер фәнни эш. Аллага мин шөкер, туры шушы докторантура дәрәҗәсенә мөмкинлекне бирделәр. 2017 елның 27 ноябрендә яклау тантанасы булды. Ул диссертацияны яклауы татар телендә барды, үзе рус телендә язылган булса да. Татар теле бу гаиләдә аерым тема. Рамил Биляев хатыны Гөлфия ханым белән 4 бала үстерәләр. 3 егет, 1 кыз. Милли рухта тәрбияләнә алар. Монда синтезаторда мин язам музыкалар һәм саклыйм. Зуруллары Ирхан да музыкага гашык. Бүлмәсе тавыш яздыру җайланмалары уен коралларыннан гына тора диярлек. Иң яраткан уен коралы саксофон. Татар телен өйрәтер өчен, аны бер буыннан икенче буынга бирер өчен, аны кирәк өйдә сөйләргә. Әгәр дә өйдә балалар белән без татарча аралашабыз икән, ул вакытта татар теленең яшәве
киләчәктә өметле. Финляндиядә яшәгән кардәшләребез, безнең милләттәшләребез үләктән безгә дә бер мисал булып торалар. Хәтта катнаш никахларда, катнаш гаиләләр эчендә дә әтисе фин булсамы, әнисе татар булсамы, ул вакыт барыбер баланы ике телдә дә бер дәрәҗәдә сөйләргә өйрәтәләр. Бала татар телендә дә, фин телендә дә бер дәрәҗәдә сөйли, яки татар һәм швед телендә шул ук дәрәҗәдә сөйли. Ул искитәрлек бер әйбер. Һәм әлбәттә икенчесе нәрсә, ул теләк булырга тиешле. Гөлфия ханым да тамырлары белән Түбән Новгород өлкәсеннән Мәскәүдә туып үскән. Әни, мәтием балачакта әлдә мәчеткә йөрәттеләр. Урта мәктәпне бетергәч, мин кердем инженерлыкка. Шул ук вакытта мин укыдым әлдә Абыстай колледжда, ул Мәскәүдә. Дуслаштык, очраша башладык, 2 ел ярымнан соң өйләнештек ди Гөлфия ханым. Бергә яши башлауларына 20 ел. Бәхетле гаилә сере белән дә уртаклаштылар. Кеше шушы гаиләне кырган вакытында мин бу тормыш иптәшем белән бөтен гомерем буе яшәрмен. Аның белән бергә балаларны тәрбияләрмен. Инде бу дөньядан мәңгелегә күчкәннән соң да шушы тормыш иптәшем белән бергә Раббымның җәннәтенә керермен дип, әгәр дә шундый план кырып, яракка караса, әлбәттә ул вакытта ул гаиләнең бәхеткә ирешүенә һәм матур итеп яшәвенә бер өмет бар. Түбән Новгород, Мәскәү, Казанда да еш күрергә була аларны. Туганнар белән аралашып яшибез. Төрле чараларда катнашып, һәр яңалыктан хәбәрдар булырга тырышабыз ди Биләевлар. Без үз чиратыбызда уңган булган остабикәләребезгә бүләкләребезне тапшыруыбызны дәвам итәбез. Әлбәттә инде Кукмара сәүдә маркасы белән берлектә. Гөлфия ханым алга табада сезгә пәрәмәчләр, кыстыбыйлар пешерергә менә дигән табабу рәхәтләнеп кулланыгыз. Рәхмәт бик зур сезгә. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Гаилә һәр кешенең таяныр ноктасы. Иң мөһиме нык булсын. Гөлия Садыкова, татарлар, Хельсинки, Финляндия. Татарлар күңел сандыгындагы ядкәрләрне кадерләп саклаучы милләт. Гореф-гадәтләрне, моңны, телне, әби-бабайлар мирасы булган шәхси әйберләрне. Бүгенге каһарманыбыз Минзәлә районы Тавасты байлары авылы егете Наил Шәйхетдинов. Ул сәгатьләр җыя. Аның коллекциясендә 3 дистәдән артык сәгать. Иң борынгысы 1 гасыр элек ясалган. Тулырак хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева. Бизәкләрен үзем ясадым мин аңа, теге әзрәк китеребрәк иске сәгатьләргә. Ул да бик иске сәгать инде, конечно. Ул ничәнче елгылар микән? 48нче елгылар сәгать. Һәр сәгате турында ул сәгатьләр буе сөйли ала. Һәрберсенең үз холкы, үз биографиясе бит. Без дә вакытны онытып сәгатьләр патшалыгына кирип киттек. Утырныкта ук жаткан булган бу бик иске сәгать монсы. Менә аннарысын менә бу сәгатьтә были мини современный рагында, ну тоже где-то 62нче ничәнче елгылар сәгать. Үзе гомер буе газ оешмасында эшли һәм эритеп ябыштыручы. Әмма соңгы елларда сәгать җыны кагылган. Наил әфәнде Шәйхетдиновның сәгатьләр яратуын бөтен Минзәлә халкы белә. Ираклардан китерүчләр дә бар. Менә кызыктым инде, ничектер матур бит. Кешеләр ташлыйлар, юк бит инде алар хәзер. Шуңа җыеп карасы килде башта берәрсен искесен күргәчтен. Шуннан китте инде, тагын күргәч бер-икене күргәч кешеләр стенага әлгәч. Кешеләр бирә башлады, менә безгә кирәкме, сиңа кирәк булыр бәлкем дип. Сәгатьләр ул бит шундый бер үзенә күрә бер фәлсәфәдә. Әйме бит, сезнең өчен нәрсә ул менә сәгать? Бик тере шундый механизм инде әйбәт, кул тидергәчтен жүреп киткәч рәхәт инде шунысы кызык. Сыйпагач, сөрткәләгәч, ниткәч китеп баралар алар ничектер дөрес. Менә шунысы инде. Бик белеп тә булмый нигә икән. Ну, миңа рәхәт инде, матур шулар. 3 дистәдән артык сәгать. Һәрберсе үз тормышы белән яши, үз шәхси вакытын күрсәтә. Кисезләнәләр, йомшак кул, игътибарлы караш сырлар ди Наил әфәнде. Әйе, туктап кала, игътибар кирәк инде аларга. Ничектер шулай. Кул тигергәч, ниткәч бер җиртеп карасы килә аларына, бөтенесен дә җиртеп тә булмый.
Тәрбия дә кирәк сымак инде үзләренә шундый. Әйе, дөрес дигәндәй килт килән айлавының сәгатьләре. Моның кадәр игътибарны алар элеккеге йортларында да тоймагандыр. Мин аларны жаңа елларда биш дөрестләп җибәрәм. Булар әле бүген җибәрелгән, ничек булган шулай иттереп. Сәгатьче һөнәренә үзлектән өйрәнгән. Осталардан да кирип киңәшләр сораштыргалаган булды. Күрше авылда бер сәгать ремонтлаучы бабай бар, аннан да сораштыргаладым. Ничек шул туры, ничек итәсең? Карап та торган булды аның рәтләгәнен. Ну, машина механизмы сымак инде барыбер. Наил әфәнде Тау-Асты байлары авылының данлыклы сәгатьчесе. Сәгатьләр табибы дип тә йөртәләр аны. Унлап сәгатем әле кул тигәнне көтә ди оста. Без аның белән горурланабыз. Ул газ өлкәсендә эшли инде, безнең оператор булып эшли. Ике авылны ул Тау-Асты байлар җирлегендә 3 авыл керә. Тау-Асты байлар авылы, Мияш авылы, Дәүк авылы. Һәм ул Мияш һәм Дәүк авылларына хезмәт күрсәтә. Әле аның өстенә ул әле безнең зиратыбызның карап торучысы да, өмәләр, төрле янда кыйма ватыламы, нитәме, шундый эшләрне ул бер аның әйтүенә бөтен авыл җыелып килә. Наил Шәһидиновның сәгатьләр музее Минзәләдә бердән-бер. Киләчәктә туризмны җәелдергән очракта кунакларга күрсәтер өчен менә дигән бер кызыклы тукталыш та ди авыл һәм район җитәкчелеге. Ләйсән Хаҗиева, татарлар, Тау-Асты байлары авылы, Минзәлә районы. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Халкыбыз тормышындагы вакыйгалар белән таныштыруыбызны алдагы тапшыруларыбызда да дәвам итәрбез. Ә бүгенгә сау булыгыз.